Узган шимбәдә Олы Шуңар авыл җирлегенә кергән Түлешкә авылында Түлешкә үзенең балаларын барлый дип исемләнгән бәйрәм үткәрелде. Авыл көненә дип атап туган якларын сагынып кайтучылар бихисап иде. Буш авыл урамнарына ул көнне җан керде, ям барлыкка килде. Авылдашлар очрашуының күңелле мизгелләрен Гөлшат Галиәкбәрова күзәтте. Берничә ел инде әлеге авылда кеше яшәмәсә дә, районыбызның Түлешкә авылы табигатының гүзәллеге, җиләкле таулары, салкын чишмәләре белән үзенә тартып тора. Үзенең кибете, клубы, мәктәбе һәм салкын чишмә дип исемләнгән аерым колхозы булган авылдан соңгы булып Хәйруллиннар күчеп китә. Ләкин күңел авылда кала. Элек биредә тормыш кайнаганын ятим йортлар гына сиздереп тора. Шулай да әлеге авылда туып үскәннәр нигезләрен онытып бетермиләр. Берничә кеше җәйләрен монда умартачылык белән шөгыльләнә. Авыл көненә дә Түлешкәдә туып үскәннәр бердәм кайткан иде. Иң элек Шикша авылының Зиләйлүк, Шыңарның мирас ансамбльләре авыл буйлап бирнә җыелас үткәрде. Түлешкә авылында туганнар үзләренең йорт урыннарында мәдәният хезмәткәрләрен бирнәләр белән каршы алды. Аннары элеккечә барысы бергә Сабантуй мәйданына юл тотты. Түлешкәдәге авыл көненә күрше-тирә авыллардан килүчеләр дә шактый иде. Мәйдан читендә сату рәтләре эшләде. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә уеннар оештырылды. Яраткан җырчыларыбыз Резида Шәрәфиева һәм Энҗе Шәймурзина да иң матур җырларын башкардылар. Бәйрәмне оештыруга Саба районы мәдәният бүлеге, Туган як җәмгыяте, Олы Шыңар авыл җирлеге, Шыңар һәм Шикше мәдәният хезмәткәрләре үзешчәннәре зур өлеш кертте. Бәйрәмнең күңелле үтүендә алып баручы мәдәният хезмәткәре Хәниф Тимербаевның да хезмәте бик зур булды. Авыл көне ул түгәрәк мәйданга җыелып, очрашу, күрешү өчен бик кирәк. Ихлас бәйрәмнең күңелләрдә калган җылысы да авылдашлар күңелендә озак саклана.